Чираттагы кытлау хатын без югары Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзләренең иң кадерле, иң матур кешеләрен, яраткан әниләре, әбиләре, Надыршина Равиля Абдулалим кызын матур туган көне 74 яшь тулу белән ихластан Алмакаевлар гаиләсе, кияве Камил һәм кызы Фәймә, бала оныклары белән, Надыршиннар гаиләсе, улы Рафаэль, килене Фәймә, бала оныклары белән, Алмакаевлар гаиләсе, кияве Ринат һәм кызы Алсу балалары белән кытлыйлар. Ана хакы, Тәңре хакы диләр. Әйе, тикмә генә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта газиз әти-әниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәебез, сөекле әбикәебез. Сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа изелми торган озын гомер яздырыр идек. Шушы бирелгән гомереңдә без бала аныкларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын сиңа Раббым. Кадерле без, син бу дөньяда һәйкәл куярлык зур хәрефтән ана. Әткәебез белән безне, балаларыгызны итагатьле итеп тәрбияли алдыгыз. Барыбызны да башлы күзле итеп, олы тормышка бастырып, гаиләләребезне корырга ярдәм иттегез. Әнкәебез безгә төрле яктан да үрнәк. Ул гади тормышта да, дин юлында да үзен гел камилләштереп яши. Кабуллардан булсын иде бу изге эшләрең якыныбыз. Матур итеп яшисең син җирдә, үрнәк бит син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач, безнең өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән барыбыз да, әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән сайын күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәебезнең кочагына кергәч барбыр шу кайгылар омтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар. Матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган сайын йөрәкләрдән ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык. Хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Равиля Абдулалимовна, машаллах күз тимәсен, бик тәүфыйклы бала оныклар тәрбияләгәнсез. Бу эшегез өчен 2 дөнья сәгадәтенә дә ирешегез. Бүгенге бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Uzak күрми торсам, күңелеме тула, Очар коштай җаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, күңелгәем өзелеп сагына. Газизләрем диеп, һаманда кайгыртып яшисең. Булышасың, тырышасың бит син, безнең өчен барсын эшлисең. Кадерләп яшибез.
бақыт, шатлық, қуанышта яшә. Балқып килсен гомер язлар.